Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Қадірлі жамаат, дұғаларны һәм зікірләрне өйрәнүне дәвам итәбез. Һәм безнең киләсе дұға Пәйғамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламның шайтан васвасасыннан саклану торган дұғасы. Васваса аның мәгънәсе төрле хисләр һәм начар уйлар булырга мөмкин. Урысча әйткәндә ул наущение дигән сүз. Һәм Пәйғамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям шайтанның васвасасына каршы шундый дұғаны укый иде. Шушы дұғалар Құр'ан Кәримдә Муъминнәр сүрәсендә зикр ителә. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Рабби аъузу бика мин һамазатиш шаятин ва аъузу бика рабби ай яхдурун. Аның мәгънәсе: Я Раббым, шайтаннарның васвасасыннан синең белән сакланырмын. Я Раббым, яна эшләремдә ва намазда шайтаннарның миңа якын килүләреннән сиңа сыйынам һәм синең белән сакланам. Шушы дұғаны тагын бер кабатлыйбыз. Аъузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Рабби аъузу бика мин һамазатиш шаятин ва аъузу бика рабби ай яхдурун. Я Раббым, шайтаннарның васвасасыннан синең белән сакланырмын. Я Раббым, яна эшләремдә ва намазда шайтаннарның миңа якын килүләреннән сиңа сыйынам һәм синең белән сакланам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.